إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламдарны юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз нығметлерінде yaşatушы Раббыбыз Аллахқа мың шүкірлерібіз, мақтау ва ұлығлауларыбыз болсын. Бізге шушы хақ динібізні үйреткен, біздің үшін ең көркем өрнек болған сүйікті пейғамбарыбызға көңіл түрлерімізден шыққан дұғаларыбыз Аллахның сәлемі һәм салауаты болсын. Аллаху Тағала Құр'ан-ы Каримде айта: «Я айюхаллазина аману аттақуллаха хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Ей иман келтірген бәндәләр, Аллаху Тағалаға тиешлі дәрәжеде тақва болыңыз. Яғни аның әмірлерін тиішінше үтәгіз, харамларынан тиішінше тыйылығыз. Һәм мұсылман болмаған хәлде Аллах хuzuruna қайтудан сақланығыз. Ғазиз қардашларым, Аллаху Тағала әдәм баласына берген ғұмыр, ол бек қысқа, ол бек шеклі. Әр күн құяш ұфыққа кеткенде біздің яна бір күн ғұмырыбызны өзі білән алып кете. Үткен ғұмырны қайтарып болмай. Қалғанын нешік үтәсінде һәм көпме қалғанын да біліп болмай. Құм сағатының соңғы бір түгі түшуге өлім фәрештесі келіп, жаныбызны алып кете. Yazılған әжәліні көп мегіне тырышсаң да, кире бұрып та, кешіктіріп та, бір мезгілге де кешіктіріп болмай. Аллах Тағала Мүъминнәр сүресінің 99 аятында айта: «Хатта иза жаа ахадухумул маут, қала раббирджиун». Әгер аларның бірсіне дей, Аллахының әжәлі келсе дей, өлім вақыты келсе де, ол айтырды: «Раббирджиун», қайтар мені кері Раббым, қайтар мені. Бұл дүнияға әдәм баласының өлгенде өлесі келмей. Яңадан қайтып, шушында яшысы келе. Не үшін? Аның қайтасы келе. Раббым, мен бит әлі иленмедім, иленесім бар деп ме? Жоқ. Әлі менің ұлым қызым тумады. Әлі алар аяққа басмады. Әлі балаларымны илендіресім бар, қызымны күйеуге бересім бар. Шуңа күрә мені кері қайтар деп айтамы? Жоқ. Әлі менің институт бітіріп диплом аласы бар. Әлі менің үйімнің түбәсін ябып бітіресім бар. Жоқ. Әлі мен Мерседесінің соңғы моделінде жүріп қарамадым. Аның үшін ме? Жоқ. Алар үшін түгіл. Әмма аның қайтасы келе. Не үшін? «Ләалли а'малу салихан фима таракт». Аллах Тағала аятның давамында айта: «Я Раббым, мені кері қайтарсаң иді. Қылмай қалған изгіліклерімні қайтып қылсам иді. Оқымаған намазларымны оқысам иді. Тұтмаған оразаларымны тұтсам иді. Оқымаған Құр'анларымны оқысам иді. Бирмәгән зәкәтләремне, бирмәгән садақаларымны бирсәм иде. Әниемә, әтиемә әйтмәгән жылы сүзләремне қайтып әйтсәм иде. Қылмай қалған изгілікләремне қайтып қылыр идім дей. Ләкин Аллах нәрсә дей? Кәллә, юқ дей. Юқ дей. Иннәһә кәлимәтун хуа қаилуһа дей. Бұл аның әйткен сөзі керек. Это только его слова дей. Аллах Тағала айтты. Юқ, андай қағида юқ, кері қайтмай бір кімді. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ дей.
Чөнки аларның артларында барзах ди. Менә бу кабер тормышы китапта барзах тормышы дип атала. Бу әле ахирет түгел. Бу әле яки җәннәт, яки җәһәннәм түгел. Кыямәт көненә кадәр Адам балалары яшәячәк гомер, кабер гомере барзах. Моның мәгънәсе кыйма дигән сүз. Киртә. Теге ягына чыксаң, бу ягына кире чыгып булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кыямәт көненә кадәр алар шушы киртә артында калырлар ди. Менә бу аятлар, менә бу мизгелләр безгә күрсәтә нәрсәне? Аллаһ биргән гомер ул бик кыйммәтле җәмәгать. Аның кадерен белергә кирәк. Һәр кем кыямәт көнендә Аллаһ каршына килеп баскач, Аллаһ сораячак безгә кемгә күпме гомер бирде, күпме яшьлек бирде, күпме сәламәтлек бирде, изгелек кылырга күпме мөмкинлек, возможность бирде, җавап бирәчәкбез һәрберебез. Шуңа күрә гомерне зыяга үткәрү ул зур җинаят, ул зур гынах булып тора. Безгә кадәр борынгы халыклар, карагыз, пәйгамбәрләр тарихында, алар яшәгән 600 ел, 800 ел, 1000 ел, 1200 ел. Күз алдына китерегез, әгәр дә беребезгә килеп әйтсәләр, син 1000 ел бу дөньяда яшәячәксең дип. Юк. Пәйгамбәребез әйтте: "А'мару уммати бәйне 60 ва 70" диде. Минем өммәтемнең гомерләре 60 белән 70 арасы булыр ди. Һәм күпләр ди, күпләр 70-нең теге ягына чыга алмаслар ди. Безнең гомеребез башкаларның гомерләре белән чагыштырганда ул 5 тә түгел, 10 да түгел, тагын да күбрәк мәртәбәгә кыскадыр. Шуңа күрә спортсмен 50 шақырым марафон шапканда ул белә, аның әле тагын күпме барасы бар. Ә безнең 5 километрда юк, җәмәгать. Шуңа күрә безгә аеруча уяу булырга кирәк. Аллаһ биргән гомеребездә изгелекләр кылырга, күбрәк изгелекләр белән тутырырга, гамәл дәфтәрләребезне тырышырга кирәк. Чөнки гомеребез кыска, ә кыямәт көнендә уйлап карагыз. 1000 ел яшәгән мөселман да Аллаһтан җәннәт сораячак. 60 ел яшәгән, әле 40 елын коммунизмда яшәгән уланың. 20-сен генә әле ул маташкан исламда яшәргә. Ул да әйтәчәк: "Раббым, җәннәт сора" дип. Конкуренция нинди була. Шуңа күрә безгә аеруча тырышырга, безгә аеруча күп хезмәт куярга кирәк. Без яшәгән җирдә кояш йөреше гаҗәеп, җәмәгать. Бигрәк тә бездә, чөнки җәй көннәрендә көннәр шул кадәр озын, төннәр шул кадәр кыска. Ә кыш айларында бөтен әйбер киресенчә. Көннәр кыска, ә төннәр, кичләр озын. Кай вакыт кыш җиткәч, кешеләрнең депрессиялары башлана. Кояш җитмәй, көндезге яктылык җитмәй, көндез караңгы булайда. Төштән соң инде кояш байып төн җитә. Урамда салкын, кояш нурлары кирәк. Ләкин иман иясе бер кайчан да күңелен төшерми. Монда яшәү, монда туу, ул безнең насыйбыбыз. Хәзер кояш эзләп бөтенебез чыгып китә алмыйбыз чит җирләргә. Шуңа күрә әйткәннәр бит: "Гурбәттә султан булганчы, туган якта ултан бул" дигән. Где родились, там и пригодились. Шуңа күрә без яшибез монда. Һәм без күңелебезне төшерергә тиеш түгелбез, чөнки иман иясе өчен һәр чорның, һәр вакытның үз нигъмәте бар. Имам Ахмад үзенең хадислар китабында Әбу Саид Аль-Худридан шундый хадис китерә: "Кыш мөэминнең язы" ди. Карагыз, яз килгәч кояш чыга. Басулар, кырлар ачыла, кышлар сайрый башлый. Бөтенесе шатлана кебек. Ләкин хадистә нәрсә дигән? Кыш мөэминнең язы дигән. Димәк, кыш килгәч, безнең шушы озын төннәр килгәч, караңгы төннәр килгәч, мөэмин нишли? Яз килгәндәге кебек
шатлана башлый. Һәм Гомар ибн Хаттаб та әйткән, кыш гыйбадәт кылучыларның ганимәт вакыты ди. Ганимәт трофей була. Трофей җыя торган. Кыш җиттеме, гыйбадәт кылучыларның сезоны кирде. Сезон поклонения пришел. Шуңа күрә гыйбадәт кылучылар шатланырга тиешме? Әллә депрессиядә йөрергә тиешме? Юк. Алар шатланалар. Әлхамдулилла, минем вакыт җитте, мое время настало. Һәм алар гыйбадәт кылалар. Һәм имам Ибн Раджаб Әл-Ханбали яза, кыш ди мөэминнең язы ди. Чөнки мөэмин кыш чорында гыйбадәт бакчаларына кирип ял итә ди. Карагыз, кимдер җәй көне ял итә. Ну, наконец-то хәзер диңгез, елга, теге урман, басу кырлар. Ә мөэмин ди шын, кыш җитсә, кирип китә бакчага ди. Теге бакчадан чыга, җәй буе утырткан чөгендерләрен, бәрәңгеләреннән чыга. Хәзер инде шәһәрдән соң да белмибез бәрәңгенең кая үскәнен. Ләкин җәмәгать, кыш җиттеме, карагыз, имам Раҗаб әйтә, ул ди гыйбадәт бакчаларына кирип ял итә ди. Гыйбадәт мәйданнарында рәхәтлек таба ди. Кышларын Аллаһ җиңеләйткән изгелекләрне кылып, күңелләрен чистарта ди. Карагыз, кыш көне күп гыйбадәтләр җиңеләя, җәйгә карый җиңелрәк була. Менә шул гыйбадәтләрне кылып, күңелләрен чистарта ди. Җәй айларында ди, хайваннар басу кырларны ашап, яшеллек ашап, май җыялар, кыш җыялар, кышны чыгарга ди. Карагыз, хәтта урманда хайваннар җәй буе ашыйлар, кышка әзерләнәләр, кыш җыялар. Ә мөэмин ди, кыш буе кыш җыя ди, үзенә яшәргә гыйбадәт кылып ди. Кыш буе кыш җыя, димәк, безнең вакыт җитте кыш җыярга. Чөнки кышның уразалары ди, ачлык һәм кибүгүләрсез килә ди. Көннәре кыска һәм салкын ди, ураза тотучы гыйбадәтен мәшәкатьсез кыла. Монда инде ул мисал, бер мисалны китерә. Кыш көне ничек без кыш җыя алабыз? Ураза гыйбадәтен арттырып. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, бүген үземә һәм сезгә кыш чорының 3 нигъмәте. Алар күп, ләкин өчесен генә искә төшереп китәсем килә. Беренчесе, кыш вакыты, ул ураза вакыты. Имам Ахмад, Имам Табарани риваятләрендә моны галимнәребез хасан дәрәҗәсендәге хадис дидиләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, кышын ураза тоту, ул салкын һәм җиңел ганимәт дигән. Это легкий трофей дигән. Әгәр дә син җиңел генә, күп көч түкмичә, ганимәт бит әле ул кайда алынган? Сугыштан соң. Ганимәт малын алганнар, солдатлар, сугышчылар, сугышып, көрәшеп, яраланып, ачлык белән көчләрен югалтып, пәйгамбәрбез нәрсә дигән? Кышкы ураза җиңел һәм ансат ганимәт дигән. Һәм Абу Хурайра радиллаһу анһу бер вакыт кешеләр белән утырганда, аларга шундый сорау бирә. Сезгә ди, җиңел ганимәт юлын өйрәтимме ди? Как взять самый легкий трофей ди? Самый простой трофей ди, как завоевать ди? Шуннан соң кешеләр әлбәттә өйрәттеләр. Кыш көннәрен ураза тотыгыз ди. Кыш көннәрен ураза тотыгыз ди. Чөнки бу иң җиңел ганимәт ди. Һәм Ибн Раҗаб аның шушы сүзләрен аңлатып әйтә. Җиңел ганимәт, легкий трофей ди. Это трофей без борьбы ди, без войны, без ранений, без страшных усилий ди. Чөнки Алла сакласын, сугыш афаты ул зур афат. Ана күпме егетләребез бүген салкын окопларда яталар, намазларын кылалар. Отпускаларга килгәч безнең яннарыбызга килеп хәлләрен сөйлиләр. Шуңа күрә Ибн Раҗаб әйтә, ә җиңел ганимәт ул ди сугышсыз, ул хәсрәтсез ди, ару талусыз алынган ганимәт ди. Ә җәйге ураза белән чагыштырганда, чыннан да җәмәгать, кышкы ураза бигрәк тә бездә ул шул кадәр ансаттыр, шул кадәр җиңелдер. Иртә белән завтрак ашыйсың, сәхәр, һәм чыгып китәсең. Аннары соң поздний обед ул нәрсә? Ифтар. Күбрәк ашасаң, тамагың да ачырга өлгерми. Ә ураза гыйбадәтен аласың, әҗр савабын аласың иншалла. Шуңа күрә Рамазан айы булмаса да,
Har atнаның уразасы бар. Дүшәмбе көн. Атна кеш ураза тота алабыз. Har айның тулы ай төннәренең көндезләре 13, 14, 15 бу көннәрдә пәйгамбәрбез ураза тоткан ул савапларны ала алабыз. Хәтта җәмәгать кемгәдер дүшәмбе көнне ураза тоту авыр булырга мөмкин. Кунагы килде башкасы. Сишәмбе көнне ураза тотырга ярыймы? Ярый, сишәмбе көнне дә ураза тотырга. Шәршәмбе көнне ярыймы? Среда көнне ураза тотырга. Ансы дагын ярый. Ярамый, айырым, җомганы, шимбәне айырыга, ул ял көннәрен айырыга ярамый. Ләкин беләбез сөннәттән соң. Әмма башка, хәтта җәмәгать кыш көне үзегезгә бер тәҗрибә, үзебезгә бер опыт жизненный алсак була, бу сөннәтне күтәрергә Дауд уразасын тотып карый аласызмы? Дауд бер көн ураза тотты, бер көн авыз ашады, бер көн ураза тотты, гомер буе Дауд. Пәйгамбәрбез әйтте, Рамазан уразасыннан кала иң изге ураза Дауд уразасы диде. Ерзайте. Тотып карагыз. Бу сөннәтне дә торгызып карагыз. Шуңа күрә җәмәгать бүтән мөмкинлекләребез дә бар. Киртегез планнарыгызга. Менә кыш башланды. Кашан безнең Рамазан айы? Әйдәгез Рамазан айына кадәр шушы сөннәт уразаларны торгызыйк. Аллаһ биргән җиңел вакытларда әҗр савапларны җыеп калыйк. Икенче, бу сезонның гыйбадәте. Көндез кыска, төннәр узын. Төнге намазлар. Хасанул Басри табигыннар арасында иң зур галимнәрнең берсе әйткән, мөмин өчен ни кадәр күркәм вакыт килде ди, нинди шәп вакыт килде ди, кыш вакыты ди. Карагыз, кемнәрдер кайгыра, әм Хасанул Басри нинди зур нигъмәт килде ди. Чөнки төннәр узын ди, мөмин анда кыямнарда тора ди. Ә көннәр кыска ди, мөмин анда ураза тота ди. Шулай ук бийек табигыннарның берсе Убайд ибн Умайр әйткән, рахимахулла, эй Коръан әһелләре дигән, ә без кем? Без Коръан әһелләре, без Коръан уммәте. Булды дигән, төннәрегез узынайды дигән, Коръан уку өчен. Аллаһ төнне узынайтты. Каралы, мөминнең вакыты күбрәк булсын. Наидине минем китабым белән булырга. Зикрдә, тәсбихтә булырга. Коръан өчен төннәрегез узынайды ди. Укыгыз Коръанны ди. Көннәрегез кыскарды ди. Ни өчен? Уразагыз өчен ди. Аллаһ сезнең өчен төнегезне кыскартты ди, көнегезне. Ни өчен? Ураза тотсыннар өчен ди. Шуңа күрә бу Аллаһтан бер безгә знак итеп кабул итәргә кирәк. Билге, уразагызны тотыгыз дигән Убайд ибн Умайр рахимахулла. Шуңа күрә җәмәгать хәтта дөньяви эшләрдә, дөньяны көткәндә, дөнья базарында сәүдә иткәндә без ел фасылларын өйрәнәбез. Һәр елның үз сәүдәсе, үз табышы булганны беләбез һәм шуның белән файдаланабыз. Борынгыдан яз килсә, кеше шәшүгә чыккан. Бер кемдә июль уртасына кадәр, августка кадәр көтеп утырмаган. Туктале, салкын бит әле, яңгырлар бит әле, 30 градус жылы килсен дә шунда шәшермен димәгән. Битте, син соңга калдың, йоклап калдың. Вакытында шәшергә кирәк. Җәй чырларында авыл халкы пишән чапкан. Кичкенә вакытта пишән чабырга йөри идек көне-төне. Малларга шуларны алып кайтак, чөнки пишән вакыты, аның үз вакыты бар. Көз җиткәч, ни өчен алтын көзләр дибез? Ни өчен уңдырышлы көзләр, яфраклар алтын төсенә кергәнгә генә түгел, көз кешеләрне ашаткан. Хәтта элек туйларны көз көн үткәрәләр иде, август айларында, чөнки җиләк җимеш пешкән, бөтен нәрсә бар, яшелчә пешкән. Нишли? Один день год кормит ди. Шуңа күрә кешеләр уңыш җыйганнар, дөньяны көткәндә дә. Карагыз, ахирәтнең дә үз сезоннары бар. Ахирәтнең дә үз сезоннары бар. Әгәр дә җәй көннәре тәһаҗүдләргә туру бигрәк тә безнең шырда менә ясту вакыты чыкты, 1 сәгатьтән, сәгать ярымнан сәхәр тамам килеп җитә. Каянда тәһаҗүд укырга? Каянда өлгерәсең? Менә җәмәгать, ничә сәгать төннәр килде безгә. Сәхәр тамамга кадәр
рәхәтләнеп ғибадат кылырга. Намазыңы да өлгерәсең, Коръәныңы да укырга өлгерәсең, йоклап та алырга өлгерәсең. Аллаһу Тәгалә безгә шушы вакытның, шушы сезонның ғибадәтләрен бирә. Шуңа күрә Ибн Раҗаб бу хакта әйткән, кышкы кыямнар дигән үлчәүдә җәйге уразалар дәрәҗәсенә менер дигән. Карагыз, җәй көне хәтта мәчеттә Рамазан айында бик авыр булды таравихларны оештырырга. Кашан кайтып сәхәр ашап өлгерергә. Хәтта кыскарттык күп мәчетләрдә таравихларны. Ни өчен? Чөнки төннәр бик кыска иде. Әмма ләкин без халыкны тынычландырырга тырыштык. Нәрсә дип? Иң зур гыйбадәтебез җәй көне 18-19 сәгать ураза тоту. Менә шушы җәйгенең уразасы авыр, мәшәкать һәм күп савап бирсә, Ибн Раҗаб әйтә, кыш җиткәч шушы савап нәрсәдә? Төнге кыямнарда ди. Менә рәхәтләнеп баста, рәхәтләнеп укыды. Һәм иншалла ел сайын Рамазан кышка якыная. Biz дә хәзер күп ихтибарыбызны төнге гыйбадәтләргә бирергә тиешбез мәчетләрдә дәген. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә дә карагыз, үзебезнең Алтан мәчетендә генә нинди матур күркәм мәчет. Җылы сулар белән тәһарәтеңне ал. Кил, утыр. Җеп җылы идәннәр. Алланың рәхмәте. Бик зур сөннәт бар. Кыямнар дигәндә, зикр тәсбих дигәндә, намаз араларында мәчеттә калу. Илә намазына килгәндә ниятләп кил. Иләмне укыйм, ахшамны укып кайтып китәм. Кемнең мөмкинлеге бар? 12-гә килә, 3-тә 4-нче яртыда кайтып китә. Бу аның кичкенә генә бер игътикаф кебек була. Һәм шул арада Коръән укысын, дуга кылсын. Кызганыч, мәчетебезгә йөрүчеләр күп булса да, намаз араларында мәчеттә калучылар бик аз. Мин аңлыйм инде, яшьләр каядыр чабалар, нәрсәдер куалар. Кай вакыт безнең бабайларыбыз да яшьләрне дарттырып чыгып чабалар. Әбиләрен сагыналармысың шул кадәр, белмим. Әби тизрәк кайт дип бармагын селкеп каламы? Кая безнең мәчетне терелтүчеләр? Хәтта җәмәгать тәһаҗүд дигәч, беләбез тәһаҗүд соңгы төннең 3-нче кисәгендә, ләкин карагыз, сахабалар, күп кенә сәләфләр хәтта ахшамга килгәннән соң ястүгә кадәр намазлар укыганнар. Biz ana әйтмибез, бу тәһаҗүд намазы дип, әвәбин дип, башкасы дип. Алар басканнар да, аларның намаз укыйсылары килгән. Шуңа күрә алар намаз укыганнар, Коръән укыганнар. Карагыз, тәрәз төбе сайын өелеп тора Коръәннәр. Ләкин кем ул Коръәннәрне ала? Кем аларны укый? Кемдер әйтергә мөмкин, хәзрәт, Коръәнең бар да инде менә күзлек өйдә калган бит дип. Әнә мөселманнарыбыз тәрәз төбе сайын сезгә күзлекләр тизеп куйдылар. Әнә һәрбер размер бар. Тапта күзлегеңне, укы, китмә генә. Әле тиздән QR-кодлар куячакбыз. Кофе алып килергә, чәй алып килергә. Гыйбадәт кылыгыз, дуга кылыгыз, бигрәк тә өлкәннәр. Хәтта бүген ястүне килешеп, күчердек, кичектердек. 8:15 минутта кил 7-гә ястүгә. Кил, утыр да 40 минут Коръән укып утыр. Башыңны сәҗдәгә сал да елап сора. И Раббым дигән, миңа 70 яшь, шуның 50 яшын кымган да тота белмәдем. Шуның 50 елын намаз да укымадым бит дип елап дуга кыл. Аллаһу Тәгалә кабул итер. Әнә шунда окопта яткан җегетләр өчен дуга кыл. Кем алар өчен дуга кылыр, әгәр дә без кылмасак? Менә шуңа күрә кыямнар, зикр тәсбихлар, Коръән укулар, менә кыш вакыты аның сезоныдыр. Һәм өченчесе гыйлем алу. Иң тәмле, иң ләззәтле нигъмәтләрнең берсе. Аңламаган моңа кадәр аятыңны аңлау. Моңа кадәр белмәгән, кай вакыт җәмәгать 40 яшыңда, 50 яшыңда бер хадис ишетәсең дә, Аллаһ сиңа шундый тауфик биреп, син әйтәсең, я Раббым, мин бит 50 ел яшәгәнмен шушы хадисны белмичә дип. Әйе, ул бит нинди зур нигъмәт. Бүген көн сайын мәчетебездә дәресләр бара. Менә шушы мәчеттә бүген белмибез кая халыкны куярга. Классларыбыз иртәнге 9-да ачыла, кичке 9-да ябыла. Ләкин кызганыч, берничә мәртәбә, в несколько раз больше хатын кызларыбыз, ирләребез ялкаулана, дәрескә әз киләбез. Күп остазлар хезмәт итә. Бүген Казаныбызда җәмәгать каймак. Аллаһу Тәгалә нинди специалист кирәк? Менә РКБга, МКДЦга баргач, терапевт кына түгел, нейрохирурглар, башкаларны эзләгән кебек, бүген безнең специалистлар
тонкий наукаларда динебізде бүтінісі Қазанда бар, альхамдулилля. Нендей керек ғилім алырға була, китап оқырға була. Бүтін ғилімні ұстаздан ғана түгіл, ал китап. Соңғы йылларда Ресейде статистика мына бұлай түшіп бара. Разводлар орта, мына бұлай түшіп бара, китап оқушылар бітіп бара. Ресей халқы китап оқымай. Демек, ол наданлыққа бара. Халық надан жәмәғат. Мен әйтмеймін мында Құран ғана оқығыз, дини китаплар ғана. Вообще олығыз, просто китап, тарих оқығыз. Оқығыз, тілігізні шымартығыз. Бүгін ұрыслар ұрыс тілін білмейлер. Татарлар татар тілін білмейлер. WhatsApp-ны кірсәң, бүтін біздің уровень көріне. Бүгін ұрыс яза WhatsApp-та 1000 хата. Аңа язасын қой уақыт, міне мұнда мягкий знак надо писать, брат. А вот это слово вообще на русском языке нет деп язасын. Татар үйретесің ұрысыны. Ярамай, кіші өзінің тілін білерге тиіш. А татарлар яза башласалар, татаршанда баш біте. Баш біте. Біз бүгін өз тілімізде сөйлешуге ұялабыз, чөнки біз аны білмейбіз. Мен шундай тәқдим ясайм барығызға да. Путин ел сайын иғлан ете. В этом году объявляю год семьи, год культуры, год патриотизма. Каждый год объявляйте себе какой-то год для просвещения. Объявите следующий год, татары, годом татарского языка для себя. Не нужно указ президента для этого. Вот в своей семье объявите, у вас проблема с татарским языком. У тебя татарин сын, маме говорит, мамочка, они демей. Вот давайте год вам. Попробуйте поговорить на татарском. Сначала будет стрёмно, стыдно, тяжело, все будете смеяться над своим языком, но потом Аллах даст тауфик. И за год вы подтянете свой язык. Почитайте татарские книги. Кто сколько в жизни почитал татарских писателей? Я сейчас не говорю про исламские, вы просто вот изучайте свой язык. Это же стыдно. Мы не умеем, у нас дети часами, даже не только дети, от 2 лет примерно до 72 лет у нас вот так сидим на телефоне. Вот так сидим на телефоне. Мы тупеем каждый день. Выкиньте этот телефон. Возьмите книги, почитайте книги. Пускай дети почитают книги. Мы же не умеем читать сегодня. Поэтому кнопку нажимаешь, Озон, какие здесь магазины, они тебе домой принесут. За 300, 400, 500 рублей книги. Сегодня мы живем в такое время, когда книги, они не имеют никакой ценности. Огромная книга, 300 страниц. Вы знаете, сколько нужно времени, сколько нужно лет ученому, чтобы написать вот эти 300 страниц. И мы покупаем это за 300 рублей. И мы говорим, книги дорогие. У нас 500 рублей порция плова стоит. Порция шурпы стоит 500 рублей. А для нас книга 500 рублей дорого. Это целая книга. Он жизнь свою посвятил этой книге. Иногда 2 года с этого минбара говоришь хутбы, а потом тебе маленькую флешку дают. За всю твою жизнь сколько хутб, вот они в одной флешке, за 40 рублей. Иногда обидно бывает. Ты же всю жизнь посвятил этим хутбам, этим знаниям. Поэтому мы не ценим знания. Үйреніңіз ғилім алырға, китаплар оқырға, ақылыбызны, тілібізні шымартырға. Қойығыз өзіңізге. Мына келесі ел әдәбият елі болсын, сенің ғайлаңда. Тырыш. Аннарысың башқа елні белгілі. Альхамдулилля, Аллах тағала шундай мүмкіндіктер, шундай бізге уақытлар бере. Шушы қышқы кешлері бізні біз сізнің білән зияға өткермеші, исраф етмеші, ғилім алуда, ғибадат қылуда, күндізлерін ураза тұтуда. Бір-бірі бізге нәсихат қылық, жәмәға. Дәріске барасың екен, шалтырат, WhatsApp-ына яз. Міне мұнда WhatsApp керек. Яз, сен дәріске соңға қалма бүгін деп, тігісінде де келмеген ең деп. Нашылайттыр бір-бірімізді тартық, хайырлы ішлерде болық. Күнібіздің, елібіздің, тұрмышыбызның, келей білік, планнаштыра білік. Һәм инде қадірлерін біліп Аллахқа шүкір етек. Баракаллаху лана ва лакум фил Қур'анил азим ва нафағна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал ғафурур рахим. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وأقم الصلاة